18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәйрле кич. Бүгін Қазанның 2 районында меңгә якын йортны газдан үзділер. Киров һәм Мәскәү районнарында зәңгәр ягулык 16-сына, ягъни атна ахырына кадәр булмаячак. Белдерүне алдан элеп куялар, әмма әлеге йортларда яшәүчеләр ни өчен газны көннәр суыткач өзүләрен аңлый алмый. Чөнки күбесендә өйне җылытырга электр мичләре юк. Шәхси йортларга исә газ казаннары урнаштырылган. Тулырак Гөлнар Сәфетдинова. Һәр урамга шушындый иглам элеп куйдылар. Җәй көне белмим нишләгәннәрдер. 12-сеннән 16-сына кадәр газ бирү туктатыла дигән белдерүләрне аларга бер атна элек тараталар. Шул көннән алып күршеләр борчыла башлый. Бу эшләрне ник җәй эшләмәгәннәр, аларга шул сорау тынгы бирми. Хәзер минем безнең өйдә 87 яшьлек әни. Ул булай да җәй көндә киенеп җыри туңа. Газсыз белмим нишләргә инде. Ярар ашарга пешергә була, ничек булса чыдыйсың ашарга име. Җылылык битен булай да салкын тия, бу көннәр салкын тора. 2 районда меңләгән йорт газсыз кала, бөтенесе электр плитәләре, җылыткычлар кабыса, янгын чыгар дип тә борчылалар. Лишний нәрсә булса точка яндырсаң, хәзер счетчик выбивать итә. Ярый счетчик выбивать итә. А счетчик выбивать итмәсә, запросто пожар булуы мөмкин. Менә шул минем нем коркуым шунда. Менә бу йортта да өлкән кеше бар, ишле гаилә. Без гел газ кулланабыз. Плитә дә, электр чәйнеге дә юк. Кешедән сорап торыргамы, сатып алыргамы аптыраган. Җомгага кадәр бик күп бит инде ул, 1-2 көн генә түгел. Смех смехом, конечно, но, наверное, придется готовить здесь теперь на решетке. Других условий у нас нет. Соответственно, у нас микроволновки нет, чая нет. Ну, что-нибудь придумаем с камнями. По старому старинному образу. Газны Мәскәү һәм Киров районнарындагы 300 күп фатирлы һәм 577 шәхси йортта сүндерәләр. Вакытлыча кыенлыклар Горький шоссесындагы юл төзелеше белән бәйле дип аңлаталар. Нәкъ шушы урында газ турбаларын күчерү буенча эшләр башкарылачак. Бу очракта төп сорау ни өчен газны өзүне көзгә калдыралар. Бүгенге көндә юл төзелешенең стадиясе газопроводны тоташтыру вакытына килеп җитте. Алда эшләп булмайды, чөнки юл полосасы әле әзер түгел иде газопроводны тоташтырырга. Бу эшләрнең заказчысы Главтатдортранс оешмасы, подрядчы Мосты и дороги компаниясе. Шелтерләрне күчерү эшләре шәһәр башкарма комитеты белән килешенгән. Для переустройства газопровода урта басымлы газ үткәргечен күчерү эше Газпром Трансгаз Казан белән килешеп эшләнә. Бу райондагы йортлар һәм оешмалар 4 көнгә зәңгәр ягулыктан өзелә. График буенча шулай, әмма эшне иртәрәк бетерергә планлаштыралар, бәлки 3 көнгә сыешырлар. В настоящий момент газ отключен. Бүген газны өзділер. Эшләр график буенча бара. Газ бирү туктатылган көннәр өчен түләү яңадан саналачак. Дай Бог вложиться в эти сроки. Бу эшне билгеләнгән вакытка төгәлләргә кирәк. Моны контрольгә алыгыз. Әлеге йортларда яшәүчеләрнең куркынычсызлык мәсьәләсе беренчел бурыч. Мондый салкын көннәрдә газсыз калалар. Бу эшне башка вакытка күчереп тә булмый. Шул вакытта шәһәр мэры газсыз калган йортларга җылыны вакытыннан алда бирү мәсьәләсендә карарга кушты. Гөлнар Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга Россиянең гадәттән тыш хәлләр министры килде. Александр Куренковның яңа вазифага билгеләнгәч, безгә беренче эш сәфәре программасы бик бай иде. Ул Рөстәм Миннеханов белән берлектә республиканың стратегик яктан мөһим объектларын карады. Алар арасында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бинасы, Казанның авиация һәм вертолет заводлары да бар. Рөстәм Миннеханов һәм Александр Куренков Казанның 3нче янгын коткару частендә. Монда җитәкчеләр, техника, коткаручылар көндәлек хезмәтендә кулланыла торган җиһазлар, состав өчен булдырылган шартлар белән таныша. Хәзер бу частьтә 97 кеше эшли, 11 берәмлек техника бар. Алар башкаланың Мәскәү һәм Яңа Савин районнарында иминлекне саклый. Бу 100дән артык объект дигән сүз. Происшествие на текущих суток не произошло. Шушында ук кризислы ситуацияләр үзәк урнашкан. Җитәкчеләр, коткаручылар шөгыльләнә торган спорт комплексында карый. Монда аларга көн саен кабатлый торган күнегүләрне күрсәтәләр. Эш сәфәре Казан вертолет заводында дәвам итә. Монда федераль министр яңартылган Ми-8 МТВ-1 вертолетларын карый. Бу техниканы коткаручылар үз эшчәнлегендә инде 10 еллар куллана. Моңарчы МЧСка 40 очкыч җибәрелгән. Яңартылган Ми-8 вертолетлары махсус гадәттән тыш хәлләр министрлыгы өчен җыелган. Барлыгы 5 шундый техникага заказ бирелгән. В этом году мы должны поставить 4 вертолета, 3 уже готовы к передаче. Яңа вертолетта очыш белән автомат рәвештә идарә итү мөмкинлеге бар. Цифрлы мөмкинлекләре киңрәк. 5 сәгать дәвамында туктаусыз очарга мөмкин.
Qozan авиация заводында Рүстәм Миңнеханов һәм Александр Куренков Ту-214 очкычлары белән танышты. Алар техниканың ничек җыелуын карый, алга таба хезмәттәшлек юллары турында сөйләшә. Ту-214 очкычларын коткаручылар медицина юнәлешендә ярдәм кирәк булганда кулланыр дип көтелә. Рүзәл Шарипов, Илгиз Шакуров, Яңа Гасыр каналы. Һәм бүген Казанга илнең иң җитез коткаручылары да җыелды. Башкалада ГИМС кеше суднолары буенча дәүләт идарәләре хезмәткәрләре арасында чемпионат бара. Гади итеп әйткәндә, алар суда тәртип саклаучылар. Россиянең һәр федераль округыннан команда килгән. Чемпионат ачылышында Рөстәм Миңнеханов белән Россиянең гадәттән тыш хәлләр министры Александр Куренков катнаштылар. Кабан күлендәге дулкыннар бүген айруча көчле. Монда иртәдән үк суднолар йөзә. Алар белән илнең иң җитез коткаручылары идарә итә, тизлеккә ярышалар. Әмма җитез булугына җитми, коткаручыларны судно белән дөрес идарә итү, судагы төрле хәлләрдә кеше гомерен саклап калу, теоретик белемнәрдә дә тикшерәләр. Чемпионатта 8 команда катнаша, һәрберсе Россиянең бер федераль округын тәкъдим итә. Происходит обмен опытом, также хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашу һәрвакыт кирәк. Суднолар белән дөрес идарә итү, беренче ярдәмне күрсәтә белү безнең эштә бик мөһим. Моны һәр инспектор белергә тиеш. Үзебездә зур җаваплылык икәнен аңлыйбыз диләр. Мәсәлән, бу сезонда гына да Татарстан сулыкларында коткаручылар 250 кешенең гомерен саклап калган. Человеческая жизнь – это самое драгоценное, что у нас есть. Безнең төп максат кеше гомерен саклап калу. Гадәттән тыш хәл вакытында күп нәрсә коткаручының әзерлегеннән тора. Судагы коткаручылар арасында чемпионат 15-нче тапкыр уздырыла. Узган ел Иваново өлкәсендә булган, быел Казанны сайлаганнар. И погода, и все, что необходимо для проведения чемпионата подготовлено. И я хочу вам пожелать хороших соревнований. Успехов вам! Чемпионат ачылышына Россия гадәттән тыш хәлләр министры да килде. Бу аның әлеге вазифага билгеләнгәннән соң Казанга беренче сәфәре. Проведение соревнований дает отличную возможность. Монда ярышлар коткаручыларга тәҗрибә арттырырга менә дигән мөмкинлек. Без ел саен чемпионатны уздыру урынын үзгәртәбез. Казан бик кунакчыл шәһәр. Бигзур рахмат. Уверен. Спасибо. Шунда ук Рөстәм Миңнеханов һәм Александр Куренков республика коткаручыларына техникалар тапшырды. Янгын белән көрәшү өчен 11 яңа машина. Тагын 7-се республика программасы буенча капиталь ремонтланган. Соңгы 2 елда Татарстан коткаручыларына барлыгы 51 берәмлек техника бирелгән. Илгиз Шакуров, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда соңгы тәүлектә 893 кешегә ковид диагнозы куелган. Берничә көннән 1000-гә җитәчәкбез. Бу көзнең генә түгел, җәйнең дә иң зур саны. Соннар көнләп түгел, сәгатьләп арта. Авыручылар ил буенча да күп. Узган тәүлектә Россиядә 46488 очрак ачыкланган. Әмма ил күләмендә соннар бераз тутыркланды. Бүгеннән Казанның Кәҗә бистәсе, Яшьлек, Җиңү проспекты һәм авиатөзелеш метро станцияләре янында вакцина ясату пунктлары эшли башлады. Биредә коронавирустан Спутник V һәм гриппка каршы Сави гриппны кадатырга мөмкин. Аларның бер юлы икесен дә ясатып була. Ковидка каршы интерназаль вакцина, ягъни борынга томыза торганы да бар. Әлеге пунктлар иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Халыкны салкыннар башланганчы кабул итәчәкләр. Вакцина кадату өчен паспорт, полис яисә СНИЛС кирәк. Интернеттан карадым һәм тизрәк бүген үк сәгать 10-да шунда килдем. Кибеткә барышлый, паспортымны алган идем. Вакцинацияны пунктны күрдем дә ясаттым грипптан прививка. Ел сайын ясатам. Чем больше об этом говорим, вакцина ясату турында күбрәк мәгълүмат җиткерергә кирәк. Нәтиҗәдә аны кадатучылар саны да артыр иде. Хәзер халык җәйге ялдан кайтты. Мәктәп укучыларының, студентларның укулары башланды. Тиздән грипп сезоны да җитә. Шуңа вакцина ясатуны сузмаска киңәш итәбез. Республикада өйләнешүчеләр саны аерылышучыларга караганда 1,5 тапкырга арткан. Ни өчен Татарстанда азрак, Башкортстанда ешрак аерылышалар. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты депутатлары Казан метросы төзелешендә булды. Иртәнге станцияләрдәге эш барышын карадылар. Аннан соң башкалада транспорт шелтәре, ана хәрәкәтне оештыру мәсьәләләренә багышланган утырыш узды. Анда төзелешне тоткарлаучы сәбәпләр, җәмәгать транспорты белән бәйле проблемаларны атадылар. Казан метросының 4 станциясын сафка бастыру буенча эш бара, аларны кайчан кулланылышка тапшырачаклар. Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова.
Депутатлар бүгінгі очрашуны Ломжа белән Фучик урамнары киселешендә төзелүче метро станциясыннан башлады. Сахаров урамыннан монда кадәр җир асты юлы салынган. Без күрәбез, тоннель казу комплексы монда кадәр чыккан. Һәм ул алга таба юлын дәвам итәчәк. 90 тысяч кубометров монолитных железобетона. Төзелешнең зурлыгын күз алдына китерү өчен Казметрострой оешмасы җитәкчесе Марат Рәхимов соннарны атый. Сахаров урамыннан Ломжага кадәр 2 чакрым 200 метр узу өчен елдан артык вакыт кирәк булган. Аена уртача 200 метр үткәннәр. Трубаларны, чыбыкларны күчерү күп акча таләп иткән. 4 станция өчен 40 миллиард сум акча каралган булган. Шуның 5 миллиарды шелтәрләргә тотыла. 2020 года все в 1,5 раза выросло. Да, вот вся цена металла, бетона, инертных. Значит, 60 миллиардов получается. Быелга эш графигы билгеләнгән, тоннель казыйлар. Алга таба 11 миллиард сум өстәмә акча бүленмичә дәвам итә алмаячаклар. Чөнки материалларга бәя артты. Финанслардан тыш монда эшләргә кеше җитми. 200 белгеч кирәк. Огромная нехватка специалистов. Белгечләр җитми, без урамнан бүген килгән кешене хезмәткә ала алмыйбыз. Белемнәре дә кирәк, шуңа күрә укытабыз. 600 белгеч бар, тагын 200-300 җитми. Потому что работы у нас специальные. Казан метросының икенче линиясе 12 станциядан торачак. Беренче дүртесен 2027 елга кулланылышка тапшырырга ниятлиләр. Теләк шулай, бу метроны инде чыгарга компрессор заводына, аннан соң инде китәргә безнең яңа авиатөзелеш районы, шул якларга бару. Узган елга белән чагыштырганда җәмәгать транспортында йөрүчеләр 7% арткан. Монда проблемаларны атыйлар. Метро вагоннарына ремонт кирәк. Алар шактый кыйммәт. Шуңа метро электротранс оешмасының гына акчасы җитәрлек түгел диләр. Казнадан ярдәм сорыйлар. Тарифы на перевозку пассажиров и багажа. Тарифлар буенча дәүләт комитеты юл бәясен куйганда вагоннарны яңарту, ремонт өчен кирәкле финансларны исәпкә алмый. Бер поездга привод өчен 200 миллион сум кирәк, ә бездә поездлар 5. Без аны түли алмыйбыз. Бушлай йөрүчеләр күп диләр. Хәзерге законнар буенча аларга штрафлар каралмаган. Шуңа билет бәясеннән 100 тапкыр күбрәк итеп 3600 сумга кадәр штраф кертүне сорыйлар. Ә депутатлар исә көтелмәгән сорау бирде. Поскольку бы входилось на содержание городского электротранспорта, в случае, если проезд был бы без билета. Бесплатный проезд на электротранспорте в городе. Әйе, без санап карадык. Бушлай йөртәсе булса, кондукторларга, контролерларга хезмәт хакы түлисе булмый. Тулы бер өлкәне кыскартып була. Ул чагында без елга миллиард ярым сум акчаны янга калдырачакбыз. Ә бүген билеттан предприятиегә күп акча керүен безгә әйтмәделәр. Үзебез хисаплап чыгардык. Әгәр 8 ай эчендә башкаланың электротранспортында 42 миллион пассажир йөргән икән, һәрберсе 31 сумга билет сатып алган дип карасак та, кергән акча күләме 1 миллиард 300 миллионга чыга. Соңгы ел ярымда әлеге комитет депутатлары җәмәгать транспорты өлкәсендәге барлык мәсьәләләрне өйрәнде һәм проблемаларны контрольгә алды. Рүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда бердәм сайлау көненә нәтиҗә ясадылар. Якшәмбе республикада 2 сайлау узды, дәүләт советына 2 депутат өчен тавыш бирделәр. Шулай 39 районда җирле үзидарә органнарына 180 депутат сайланды, берничә районда җирле советларга яңа вәкилләр өчен тавыш бирделәр. Кемнәр җиңеп чыга, нәтиҗәләрне Чулпан Касыймов барлады. Сайлау участоклары иртәнге 7-дә Россия һәм Татарстан гимннары белән ачылды. Быелгы сайлауның яңалыгы бу. Казан Милли тикшеренү техник университетының инженерлар лицее участогында тавыш бирүчеләрне Рәсим Ильясов исемендәге Казан нуры халык уен кораллары оркестры каршы алды. Әлеге участок ачылып 1 сагать үтүгә монда берничә дистәк кеше тавыш бирде. Оркестр булгач, сразу настроение күтәрелә. Все мы хотим жить в красивом городе, да? Без барыбыз да матур шәһәрдә, матур илдә яшисебез килә, ә моның өчен сайлауда актив катнашырга кирәк. Эпидемиологик вазгыятны исәпкә алып, быелда санитар таләпләр куелды. Кергән хутта таратабыз ручкалар, маскалар. Ана һәрбер кергән кешенең температурасын үлчибез. Температурасы бармы юкмы? Избирательный участокта куелган пияла бар, защитный. Кешеләр дистанция соблюдать өчен 1,5 метра. Казанда дәүләт советына истәмә сайлау 2 округ, Ибрахимов һәм Пионер округы буенча узды. 39 районда җирле үзидарә органнарына 180 депутат сайланды. Көндәшлек зур, бер урынга 3 кеше дә вакылган. Берничә районда җирле советларга депутатлар сайланды. Түбән Камада Рамил Муллин, Менделеевскида Ратмир Биляев, Биектауда Рауль Хисаметдинов, Актанышта Ленар Зарипов. Районыбыз төрле яклап яхшырсын, моңынча да яхшы булды. Төзелешләр бик күп, кешеләргә мөмкинчелекләр яшәр өчен бик
әйбәт. Безнең будущее поколениега бөтенләй бер яхшы булсын. Аларга үрнәк булып торсын. Чын күңелебездән сайлыйбыз. Инде Ходаем дөньялар имен булсын. Барсы да яхшы булсын. Без шундый теләктә сөенеп йөрибез. Үзәк сайлау комиссиясында бүген нәтиҗә ясадылар. Дәүләт советына сайлауда үз-үзен тәкъдим итүче Римма Мөхәммәтшина белән бердәм Россиядән Дмитрий Анисимов җиңеп чыкты. По итогам выборов депутатов представительных органов муниципальных образований. Сайлау нәтиҗәләре буенча җирле үзидарә органнарына 180 депутат сайланды. Бердәм Россиядән 8, Гадел Россиядән 9, Рост партиясыннан 5, ЛДПР 4, КПРФ 3, Россия коммунистлары 2, Новые людидан 1. ТНВ хәрәкәтеннән 3 депутат өчен тавыш бирделәр. Үз-үзләрен тәкъдим итүчеләр 45 кеше. Районнарда башлыкларны ачыклап бетерер өчен әле җирле совет сессиясе узарга тиеш. Шулпан Касыймова, Дмитрий Аринин, Вадим Иларионов, Яңа гасыр каналы. Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә Алмаш фильмының беренче сериясын тәкъдим иттеләр. Сериал безнең канал заказы буенча төшерелде. Финанс ярдәмне Татарстан президенты каршындагы Туган телләр комиссиясе һәм Татнефть җәмгыятенең хәйрия фонды күрсәтә. Фильм ике бер туган ирләр язмышы хакында. Берсе калада яши, икенчесе салада. Алмаш сериалын төшерүнең максаты кешеләрне туган җирендә калдыру, яшьләрне авылга җәлеп итү. Алар Әмир абый белән кайдадыр ялдан кайтып барышлы рейска гына соңга калганнар. Кинотеатр залы шыгрым тулы. Алмашның беренче сериясын хәтта басып караучылар да бар. Иҗади эш 3 айга сузыла. Кино төшерү мәйданчыгында 26 актер, операторлар, ут куючылар көн-төн эшли. Мин бу охота и рыбалка журналларын өйгезгә генә кертеп калдырам. Сериалны төшерүдә Татарстан президенты каршындагы комиссия һәм Татнефть җәмгыятенең хәйрия фонды финанс ярдәм күрсәтә. Фильм, который сейчас... Без беренче серияны тәкъдим итәбез. Иҗат җимеше гел татлы була бит ул. Караган саен нәрсәдер үзгәртәсе, нидер өстисе килә. Бүген бигрәк тә дулкынланабыз. Менә безнең рейтинглар бер хәл вакытында рәхәт яшибездә бик югары күтәрелделәр. Шуңа күрә халык көтә, бик көтә татар киноларын, татар сериалларын. Ул безне тагы да яхшыракка барырга юл салачак. Актерлар составы да Алмаш сериалы бер хәлдән ким булмаячак диләр. Икесендә дә заман өчен актуаль проблемалар күтәрелә. Бер хәлдә катнаш никахлар булса, Алмашта авыл язмышы. Ләкин ул гади авыл гына түгел, анда мең төрле үзгәрешләр, авыл яши, анда эшлиләр дә, яратышалар да, мәхәббәт тә бар, алдаулар да бар. Анысы бит кино телен саклый. Эш башлаганда сериал уңышлы булсын дип кино төшерү мәйданчыгында тәлинкә ватканнар иде. Фестивальдә исә тәнкыйтьчеләр, тамашачы үз фикерен белдерде. Участие фестивальдә көндәшлек бар. Ул бу тармакта эшләүчеләргә менә дигән этәргеч. Татарча кино халыкара фестивальдә үз урынын таба алган. Мин моны үзем күрдем. Минем иманым камил, монда тел мәсьәләсенә дә бик зур игътибар бирелгәндер, һәм авыл тормышына әлбәттә. Бик шат булганга бу сериалга бик матур, шибәр матур артистлар. Сериал яңа сезон башында октябрьдә әзер булырга тиеш. Тамашачыга 20 серия тәкъдим ителәчәк. Алия Хайретдинова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Михайловская усадьба. Ул җылы күрешүләр һәм күркәм вакыйгалар урыны. Хыялында йөрткән шараны безнең белән бергә үткәр. ЖК «Светлая долина». Семейный жилой комплекс в Казани. 3 детских сада и школа. Акбарсдом. Дом там, где мы. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Отмечает юбилей Фармленд, лови момент. Послушай мой совет простой. За покупками скорее приходи в Фармленд и получи подарок свой. Покупай в аптеках Фармленд и получай подарки. Спеши, пока все не разобрали. 25 лет. Фармленд, что надо. Кадерле тамашачылар, Кәрим Тинчурин театрында 15-16 һәм 30 сентябрь көннәрендә Хан кызы Турандык спектакленең премьерасы. Рәхим итегез.
Казанский цирк представляет впервые в Казани цирковой мюзикл «Аладдин». Количество спектаклей ограничено. Мыши, крысы. Ротобор. Крыс и мышей уничтожает. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойные нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. Всегда в настроении. Возьму и наберу. Транспорт и вождение. На госуслуги.ру. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер җаныгыз теләгән корпуслы җиһазга сентябрь азагына кадәр 5% ташлама бүләк итә. Хәзер үк шалтыратсагыз җиһазның дизайн макеты һәм килеп үлчәү бүләккә вакытны сузмагыз, шалтыратыгыз. Телефон 267 167. Җумһуриятыбызда антициклон йогынтысында явым-төшемнәр туктый, температуралары берничә градуска күтәрелә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта бөгелмә баглаузлыгы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 16 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада аязучан болытлы, температура 17 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, җылылык 15 градус. Төньяк-көнбатышта Арча-Кукмара Балтачта аязучан болытлы һава 16 градус җылы. Көньяк-көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә болытлы 17 градуска кадәр җылыта. Чистая Нурлат Мамадышта алмашынучан болытлы һава 16 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә һәм ярдәм итә. Һәм бушлай исәп-хисап счеты ачарга. Халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юаны, Казахстан теңгеләре белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Арка урта, димәк доктор Оста дәвалауны башларга вакыт җитте. Скальпель һәм дарулар урынына өр-яңа технологияләр. Хәрәкәтне яхшырту, авыртуны басар өчен шартлар тудыра. Хәтта бу сер дә эзсез югала. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 15-17 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Күзләрегез матур итсен.